Разына Хамитьяновна бізге аманат журналына язылырға алышқайны. Мен язылдым да бітті классқа оқыта башланым. Оқый башланып, конкурсларда катнаштым. Бүйтә бүләкләрді классқа бүләк иттем. Классташларым тоже иногда участвуют иттеләр. Яңа ел менән яңа бәхет. Аманатка язылып калыгыз. Бүләкләр отыгыз. Быйыл башкорт үргәне мәктәбендә 105 ел булды бит инде. Был 105 еллыкка арнап без төрле конкурслар үткәрдек, иншалар яздык. Һәм менә нимә әйткем килә, безнең башкорт үргәне мәктәбеннән генә 103 укучы укый, бөтәһе башкортча һөйләшәләр, ата-әсәләре башкортча һөйләшә. Төрле конкурслар, ярыштар безнең башкорт телендә алып барыла. Башкорт теле һәм әдәбиятын укытабыз. Был дәресләрдә шулай ук иншалар языла, безнең конкурсларда югары уку йорты конкурсларында ла катнашып, Байтимерова Айназа безнең инша буенча призлы урында яуланы. Менә без уның белән горурланабыз. Шулай ук безнең укытучылар да, югары квалификациялы укытучылар да бар. ЕГЭ, ОГЭ имтихандарын һәйбәт кенә бирәбез. Математика, рус телләре буенча ла. Сөләйманова Элиза аманаттан гына еңүче түгел, шулай ук учеру олимпиадаһында ла ул еңүче булды.